Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Көнгә 2000 гектар мәйданда эш башкарыла. Ознакайда урып җыю эшләре оешкан төстә бара. Эшче көчләребез җитә, машиналар тик тормый, комбайннар тик тормый. 3 ел вакыт бирелә. Җир кишәрлекләрен үзләштерү өчен яңа закон гамәлдә. Участоклары булган яисә сатып алырга ниятләгән гражданнарның җаваплылыгын арттырачак, күршеләрне ташландык участоклардан килгән тискәре йогынтыдан да саклап торачак. Таулы җирдә йөгерделәр. Татнефть профсоюзының трейл раннинг буенча беренче ярышлары узды. Шәп, күңелле, елмайып чаптым, рәхәт булды. Сизелмәде дә дигән. Рәхәт. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров Ознакай районына эшлекле сәфәр кылды. Ул авыл хуҗалыгы белгечләре, җитәкчеләр белән очрашып, урып җыю эшләренең барышы белән танышты. Сорауларга җавап биреп, үзенең тәкъдимнәрен дә җиткерде. Тулырак Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина материалында. Бүген районда бөртекле һәм бөртекле кузаклы культураларның яртысы суктырылган. Көнгә 2000 гектар мәйданда эш башкарыла. Әле 10 000 гектарга якын мәйданда язгы будай суктырасы бар. Җегетләр эшлиләр, рәхмәт аларга. Барсына да башауда оештырылган, техобслуживаниелар да бар да оештырылган. Булай ягылык материаллары да бар. Менә шул көннетенгә ялгап, хәзер инде без инде урып та, ягып та алабыз. Кайбер хуҗалыкларда бөртекле культуралар сугу эше инде төгәлләнгән. Безнең бүген 6000 гектардан артык җиребездә рапс чәчелгән. Инде 800 гектар җирен алдык. Пакага 26 ситнер белән барабыз. 11 комбайн эшли. Бункер перегрузчиклар 4. Машиналар кыппага ташыйбыз. Кумбагыш бар 4000 гектардан артык. Будай бар иде, язгы будай 530 гектар ансын алып бетердек. Эшче көчләребез җитә. Машиналар тик тормый, комбайннар тик тормый. Август айында туктаусыз яуган яңгырлар урып җыю эшенә зур комачаулык тудырды диләр җитәкчеләр. Елына күрә вакытлык начар түгел, 22-23 ситнер уңыш җыйдык инде. Бүгенге көндә безнең урып инде бетү алдында. Бер 50-60 гектар семенник сугасы калды. Семенной шатлыкларын сугасы калды. Кымбагышларыбыз яхшы, техник культураларга килде быел. Кымбагышларыбыз яхшы инде ничек булыр менә сугып алырга. Хәзер бер 2 атнан керәбез. Шакыртык самолетларны. Кукурузлар бик яхшы. Ну, менә мондай августны күргән юк иде. Бу 25 көннәп, 20 көннәп яңгыр яуды. Очрашу Үшәлле авылы җирлеге басуында узды. Анда хуҗалык җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары да катнашты. Марат Җәббаров хуҗалык җитәкчеләрен төрле программаларда катнашырга чакырды. Терлекчелек һәм сөт мәсьәләсен онытырга ярамый дип кисәтте. Республикада 74% уру җыю эшләре бетеп бара. Безнең средний урожай 29,7 центнер гектарынан бара. Кемнең терлекчелек бар, алар инде зур файда шуннан күрәләр. Шуңа күрә менә безнең рекомендациямне, кемнең җире бар, возможности бар, бүген поддержка бар. Фермалар, терлекчелек фермалары, сөт савыттырган фермалар төзергә федераль программадан да бар, үзебезнең республика программалары да бар. Безнең район буенча көнлек 220 тонна сөт савыла. Уртача 22 килограмм бер сыерга. Узган ел белән караганда менә 20 тоннага күбрәк. Сөт буенча күрсәткечләребез начар түгел. Әле менә 2нче елга тагын 2 ферма төзергә уйлыйбыз. Бу инде КФХ Закирова һәм Таллы бүләк хуҗалыгында. Бүген басуларда комбайннар менә шулай бер туктамый эшли бирә. Һава торышлары яхшы торса, 10 көн эчендә урып җыю эшләрен төгәлләргә исәплиләр авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Татарстанлыларның җир участокларын әзерләүгә 3 ел биреләчәк. Республика Росреестры торак пунктлар чикләрендә урнашкан бакча һәм җир кишәрлекләрен үзләштерү өчен 3 ел вакыт билгеләү турындагы яңа законның ничек эшләячәген аңлатты. Ул 2025 елның 1 мартыннан үз көченә керә. Теманы Алсу Ахмәтҗанова дәвам итә.
Хәзерге вакытта Россия Федерациясе Гражданлык кодексының 284 мадда нигезендә торак һәм башка төзелеш өчен бирелгән җир участоклары билгеле бер максат белән файдаланылмаса, милекчедән тартып алынырга мөмкин. Хочу обратить внимание на два важных момента. Ике мөһим мәсьәләгә игътибар итәсем килә минем. Әгәр җир кишәрлегенә милек хукукы 2025 елның 1 мартыннан соң барлыкка килсә, үзләштерү вакыты дәүләт теркәве вакытыннан башлана. Әгәр кешенең милек хукукы бар икән, әле җир кишәрлеген үзләштерү срогы 2025 елның 1 мартыннан башланачак. То срок освоения данным земельным участком будет начинаться с 1 марта 2025 года. Закон нигезендә милекче җир участогын билгеләү буенча кулланылырга тиеш. Йорт, кибет, объектлар төзеп кулланышка керергә мәҗбүр була. Шул вакыттан алып ул җир кишәрлеген кулланмаган өчен җаваплы була һәм контроль күзәтчелек органнары хокук бозулары теркәргә мөмкин. Правообладателю дается Хокук иясенә участок әзерләү өчен өстәмә 3 ел бирелә, ягъни чүп-чардан чистартырга, киптерү чараларын эшләргә, рельефны тигезләргә, ягъни җир кишәрлеге максатчан белгиләнеш нигезендә файдалану өчен яраклы хәлдә булырга тиеш. выровнять рельеф. То есть земельный участок должен быть в состоянии пригодное для использования в соответствии с разрешенным использованием и целевым назначением. Ташландык җир участоклары мәсьәләсе озак еллар борчыган проблема булып тора. Әлбәттә, әлеге яңа закон кирәк дип билгелиләр Росреестр белгечләре. Бүген ташландык бакча участокларының билгеле бер проценты бар. Алар өйдә төземи, участок берничек тә эшкәртелми һәм каралмый. Бу тышкы кыяфәтне генә түгел, территориядә имин булмаган санитар-эпидемиологик вазгыять та тудыра. Әлеге закон ташландык участокларының проблемасын хәл итәчәк. Участоклары булган яисә сатып алырга ниятләгән гражданнарның җаваплылыгын арттырачак. Күршеләрне ташландык участоклардан килгән тискәре йогынтыдан да саклап торачак. Татарстан Росреестры мәгълүматы буенча 2023 елда торак яки башка төзелеш өчен шулай ук бакчачылык һәм яшелчәчелек өчен каралган очракта җир кишәрлекләренең хокук ияләренә аларны 3 ел дәвамында кулланмаган өчен 264 кисәтү бирелгән. Агымдагы елда бу сан 558 кисәтүгә кадәр арткан. Алса Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңалкар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алтын алмалар турында әкият проекты колабызда ошык өстәханәләр форматында дәвам итә. Аның кысаларында кайчандыр җитештерү бинасы булган үзгәртеп корылган үзенчәлекле урында иҗади очрашулар уза. Чираттагысы Татнефть компаниясе инициативасы белән 2020-2021 елларда Игорь Сафиуллин үткәргән экспедициялар мотивлары буенча төбәкнең биологик төрлелеге турында сөйләүче ботаник сәнгать проектлары сериясеннән кич булды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Это будет композиция на камне, которая сейчас расположена в Ереване. Turkian Flowers дөнья күләм билгеле чәчәкләр бюросыннан флористик остаханә Татарстан табигатының матурлыгын, юмартлыгын һәм үзенчәлеген ачуга йөз тота. Остаханәнең авторы Регина Ловцованың нияте Әлмәт тирәсендә җыелган үсемлекләрдән композиция ясау. У нас будет композиция на камне. Безнең композиция ташка ясалган нәкъ менә чупай ташы аның осылын тәшкил итәчәк. Андагы үлән һәм чәчәкләр таш өстендә эленеп торган форматта җыелачак. Композицию из цветов, из лаковых трав, дикорастущих растений. Это будет действительно необычайная флористическая работа. Парящие, то есть над камнем растения будут произрастать наверху, они будут как бы парить в воздухе. Көнбагыш, ат кузгалагы, әби чәчәк, карамиләш, әрем һәм хәтта алабутада. Бу һәм башка күп санлы үсемлекләр безнең барыбыз өчен дә таныш. Беренче карашка чүп үләне булып тоелган үләннәр дә оста кулында сәнгать әсәренә әверелергә сәләтле. Матурлыкны күрер өчен әллә каяракка барырга кирәк түгел, күзеңне ачып тирә-юньне күзәтүдә җитә ди. Осталар шуңа күрә Билидә узган остаханәдә төбәгебездә үсә торган чәчәкләр һәм үсемлекләрне кулланырга булганнар, шулай итеп безнең төбәкнең тулы бер матур образын тудырасы иткәннәр. Матурлык тудырып яңа төр иҗатны үзләштерергә килүчеләр арасында Гөлшат Шакирова да бар. Остаханәләр хакында ул хезмәттәшләреннән ишетеп белгән. Менеджер булып эшләүче туташ иҗат һәр һөнәриясенә дә килешә ди. Мне кажется, это очень важно. Моны чараларның узуы мөһим дип саныйм. Барлык теләүчеләр дә катнаша алсын өчен иҗади тирәлекләр дә, андагы урыннар да күбрәк булсын иде. Чтобы все могли посетить такие прекрасные мастер-классы.
Ошык өстәханәләр быел җәй эшли башлады. Аның кысаларында 8 резидент төрле иҗади юнәлештә теләгән һәр әлмәтлегә үз юлын табарга ярдәм итә. Биредә инде скульптура, күн эшләнмәләре, келәмнәр токуда үзеңне сынап карарга була иде. Моннан тыш өстәханә татар сөйләм телен үстерергә теләүчеләр өчен дә ачык. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка күлияте уку елын киләчәккә хат белән башлады. Яңа уку елына багышланган тантаналы линейкада вакыт капсуласын салу тантанасы узды. Киләчәк буыннарга юлланган хатта бүгенге студентларның һәм педагогларның өметләре һәм хыяллары, күлиятның булачак студентларына теләкләре турында әйтелгән. Ул күлияткә нигез салынуга түгел 60 ел тулу уңаеннан оештырылды. Әлеге уку йорты үз тарихында күп санлы музыкантлар һәм педагоглар әзерләгән. Алар Татарстанда гына түгел, аннан читтә дә мәдәният һәм сәнгать үсешенә зур өлеш кертә. Әлбәттә, бу электә бүген дә күлият педагогларының хезмәт җимеше. Тантана барышында укытучыларга һәм ветераннарга рәхмәт сүзләре яңгырады, бүләкләр тапшырылды. Әлмәттә рухият китапларын укый мәдәни проект кысаларында узган бәйгегә йомгак ясадылар. Проект муниципаль районнар җитәкчелеге һәм Татарстан Республикасы язучылар бүлеге белән берлектә бара. Әйтергә кирәк, Татнефть хәйрия фондының рухият программасы кул астында 260 китап бастырылып чыккан. Мәдәни очрашуда Алсы Әхмәтҗанова булып кайтты. Бәйгедә 15 үзәк китапханә, 7 әдәби берләшмә, татар, рус, чуаш һәм инглиз телләрендә чыккан 240 китап авторы катнашты. Язучылар белән очрашуда катнашучыларны Татнефть компаниясының социаль үсеш буенча генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев сәламләде. Ул рухият программасының эшен югары бәяләп, 1997 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр 260 китап нәшр ителгәнен билгеләп үтте. Рухиятның дәрәҗәсен күтәрергә бик күп көч куйдыгыз, шуны сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Бәйге 11 номинация буенча үткәрелде. Һәр номинациядә иң укыла торган китапларның исемнәре әйтелде. Татнефть хәйрия фондының рухият программасы нигезендә китап укуга җәлеп итү буенча актив китапханәләр, шулай ук актив әдәби берләшмәләр һәм татар мәгърифәтчесе Резидент Фәхретдиннең китаплары арасыннан иң укый торган китапларын сайлап алынды. Күренекле шагыйрә Шәмсия Җиһангирова шигърият жанрында иң укый торган китап номинациясендә 3нче урынны яулады. Аның Бәхетең үз кулында китабы 9000-нан артык кеше укыган. 9296 человек. Шундый миңа зур куаныч булды рухиятның. Ноталар белән минем шигырьләргә язылган җырларны 2012 елда 200 җыр тупланган китапны бастырып чыгару. Бик изге зур эш булды. Һәм инде шактый еллар элек басылып чыкса да, димәк әле мине онытмаганнар. Язучылар, китап авторлары һәм җәмәгать эшлеклеләре белән очрашуда татар мәгърифәтчесе Резидент Фәхретдиннең фәнни хезмәтләрен өйрәнүдә актив эшләгән 25нче мәктәп коллективын рәхмәт хаты белән билгеләп үттеләр. Бу конкурс проектта бик теләп катнаштык. Монда безнең мәктәп укучылары, укытучылары барысы да катнаштылар һәм менә рәхмәт хатына лаек булдык. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләрдән һәм призерлардан җылы рәхмәт сүзләре һәм кунакларның кайнар алкышлары чираттагы тапкыр мондый очрашуларның мөһимлеген күрсәтте. Алсы Әхмәтҗанова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Күңел күтәренкелеге һәм табигать матурлыгы белән тулы булып узды Татнефть профсоюзының трейл-раннинг буенча беренче ярышлары да. Узган елларда Ян тау чаңгысы комплексында компанияның 3 буыны хезмәткәрләре һәм ветераннары арасында таулы җирдә йөгерү буенча шәхси беренчелектәге ярышлар узды. Ләйсән Галиева дәвам итә.
Нефтчеләр үз эшләренең профессионаллар гына түгел, табигатьле һәм актив яшәү рәвешен яратучы спорт кешеләре дә. Бүген биредә нефть трейлы уза. 5 километрлы дистанциягә масса күләм стартка 200-дән артык спортчы чыкты. Былтыргы йөгереш белән аермалы буларак, монда таулы урыннарны җиңү авырлыклары катнашучыларны сынады. Мы всегда ищем новые формы. Без һәрвакыт яңа формалар эзлибез, чөнки безнең профсоюз әгъзалары актив рәвештә спорт белән шөгыльләнәләр. Яңа юнәлешләрне ачалар һәм беләләр. Һәм профкомга шундый ук активлыкны үзләрендә дә оештыру өчен мөрәҗәгать итәләр. Кыргый табигать урманында салынган трасса, ягъни бу табигать белән берләшү һәм яраткан шөгыльленнән көч алу. Ә монда энтузиастлар, йөгерергә яратучылар җыелган. Моның хәтле күп теләүчеләр булыр дип көтмәгәндә идек. Дикой природы. То есть это единение такое с природой и получение обратной связи, наверное, и сил от любимого дела. А тут у нас энтузиасты, любители бега. Мы просто не ожидали, что такой ажиотаж будет. И это спустя 19 минут после старта, друзья, встречайте! Первые финалисты! Дети Максимум Шилов! Фәнис Кәлимуллин 6 ел йөгерү спорт түрі белән шөгыльләнә. Дуслар белән йөгерә башлаганнан соң, шулай ияләше көндәлек режимга кереп киткәнен үзе дә сизми калган. Шәп, күңелле, елмаеп чаптым, рәхәт булды. Сизелмәде дә дигән. Рәхәт. Ярышлар Татарстан Республикасы көненә, нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган. Моннан тыш, гаилә елы уңаеннан биредә 3 буын вәкилләре генә катнашып калмыйча, балалар өчен дә аерым йөгереш узды. Ул исә 50-дән артык катнашучыны үзенә җәлеп итте. Катнашучыларны кояшлы һава торышы белән бергә яхшы кәеф, экстрим һәм көндәшлек хисе озата барды. Һәркем үз нәтиҗәсеннән һәм хезмәттәшләре арасында үткәргән вакыттан канәгать калды. Трасса шәп, Татнефть профсоюзга бик зур рәхмәт, без чабарга яратабыз. Ия Задиков! Ләйсән Галиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.